Барыгызга да хайырлы көннәр, хайырлы кичләр, кем кайчан карый инде. Менә кабат ял көннәре җитте, без һәрвакыттагыча авылга йөгерәбез. Бүген шимбә көн, җомга көн кич белән кайта идек башка вакытта. Бүген менә шулай туры килде инде безгә, шимбә көнне кайтырга насыйп булды. Заказларны да алып, иркенләп, бик күп коробкалар төяп дигәндәй ауга юл тоттык. Май айы үзегез беләсез, эш күп чак, барысына да өлгерергә кирәк. Заказларны да өләшеп үтәргә кирәк, миңа фаберлик заказларын. Гомумән алганда бакчада да эшләп өлгерергә кирәк, шушы бер көн эчендә бар эшне дә эшләп, тиз генә инде яңадан яңа көчләр белән инде Казанга китәсе була инде. Менә Имәнкискә авылына җиттек, күп калмады. Минем авылым ерак түгел, 8 километр гына Имәнкискәдән. Тиздән Аллаһ теләсә кайтып та җитербез. Май аенда бигрәк матур инде, әйме. Шундый яшеллек, яфраклар дигәндәй, алма агачлар утыра инде, кемнәрдәдер ана чәчәкләре күренә. Бик матур. Аруча Кама буенда инде бигрәк матур Кама күренеп тора. Рәхәтлек. Күп калмады, менә инде кайтып та җитеп утырабыз. Минем авылым Кече Елга. Икенче урамда урнашкан инде, Тукай урамы дип атала безнең урам. Әйткәнем бардырмы юктырмы инде, менә шушы урамда, минем туган урамымда. Матур көннәрне күрергә насыйп булды әле тагын, ялларны күрергә. Аллага шөкер, кайтып җитеп утырабыз. Абыйларым кайтып утырган инде, монда машиналары күренә. Аллага шөкер, кайтып җиттек, менә коробкаларны ача да башладым. Инде кайтканда ук кешеләрнекен аерым бирергә туры килде, заказларын алып, барысын да күрсәтә алмыйм инде сезгә хәзер. Бер коробка һәм тагын ниндидер заказларны инде ансы кешегә бирергә туры килде. Күпме калды, шул кадәр калды. Хәзер тиз генә, хәзер утны кабызыйк әле. Монысын кабызыйк инде. Һәм менә утны кабызабыз да карап алабыз инде. Карагыз әле, шундый матурлык күренә бит. Безнең тәрәздән. Ой, бигрәк матур инде. Алма агачның чәчәкләре. Хәзер мин сезгә барысын да күрсәтәм, кызлар. Нәрсә генә юк монда бу юлы. Тиз генә мин сезгә өр-яңа чыккан әйберләрне күрсәтеп китәсем килә. Барысы турында да сөйләп тормыйм, чөнки инде мин бик күп тапкыр сөйләгәнем бар сезгә. Менә монда безнең шундый сабыннар чыкты. Исләре, кызлар, монда карбыз белән кавын исе килә торган менә шундый сабын, әйме. Икенчесе аның ананасныкы, менә шундый. Шундый матур төсләр, бүлеккә дә шәп булсы инде безнең карлыган белән. Һәм тагын маракуй, юк, маракуй түгел, бу безнең манго белән папайя дигән бусы. Менә шундый королевский парфюм заказ бирдем инде үземә. Бу инде француз парфюмер ясаган, алдагысы итальянский алган идем. Менә бу бик ошады, бик стойкий шундый исе. Узакка җитә торган. Ярар, карарбыз, ничек булыр. Менә шундый половниклар, бакырышлар заказ бирделәр әле миңа, менә инде ничә тапкыр алалар. Һәм менә шундый чипсы, бу инде безнең котлетлар пешергәндә бик уңайлы инде. Шампуньнар, гель для душылар инде безнең менә шундый, карагыз әле шунда. Карбыз белән кавын тәме килә, монысыннан да исе килә инде. Шәп.
Так, мынсы биздин плите юа турган, шампуньдар, мужской, мындай, бус эмне тиш тарта турган. Мына бул ушулай новинканы көрсөтүп гана кетем сизге. Бул розовый түстөгү туз билен деген инде бул Кореystан саклай турган. Яңа чыккан. Хам тагын бирөө бар иде биздин. Мына бусы яшил түстөгүсү инде. Бул инде отбеливание деген ушулай инде япон сериясы, ялгашмасам. Шундай тиш пастасы. Мында инде балаларга да бар. Хам мына шундай салфеткалар алдым, биздин ирим алдым инде. Машина юарга керек деген иде. Хам шулай очистителин да сурады инде анын мынсы 7 Watt мым деген. Топларын да битире экен бул машинанын, тиги интерьерин да тарта экен, бек айбат деп эттилер. Прокладкалар кызлар биздин акция менен бара бу жолу бек арзан. Шуңа көрө мына алып калсагыз бек айбат. Инде кимге скидкалар керек, мурожаат этигиз. Номерларым барысы да жазылган менин каналымда. Хам шулай ук мен ссылкамды да калдырып кетем комментарийга. Мына керек болса бик зур акция менен ушу прокладкаларга. Мен алганда продукция 1000 сомдон алганда инде 20% ташлама менен бара. Пункт выдачаларга, почталарга жиберерге мүмкүнлүк бар. Шулай ук мына булекке алдым кой бирлерин инде. Мында бул нерсе гана жок инде. Барысы турунда да түгөл итип, тиги ар бирсине токтолуп өтмөйм, чүнки бик көп видеолордо инде барысы турунда да сүйлөгөнүм бар. Мына шундай мотор һәм зур заказ болду бу менин. Айрыкча мен айтасым киле, мына булек жыганда да мына набор итип жыярга була эме, ушундай мына пакетигин да ойрум алырга була. Мен ар вакыт мына конокко барсам да ушундай булеклер менен жүрүүгө яратам инде. Азыр биз инде киши конфетлар ошамый, конфет урдуна мына ушундай пакетикке саласыз да, бирер инде мына бу жолу инде мына ушундай тууган күнгө барам экен инде бирер ир йигиттин, эсе бирер ир тууганымдын, хатын кыз тууганымдын мен инде ушундай мына бирер фаберлик пакетин алам инде. Эсе башка түрлүү ушундай подарочный наборлар иштерге яратам инде. Мына тиш пасталары куясызмы, санда шампунь куясызмы? Мына бик жайлуу инде. Бигерээк матур индейми? Бусы буруш. Bizde şu kazı bizde soğuğumuzun aslında bana sevine iyi bir soğukla kaldırımızda. Ne bunu yapsınlar ki? Onun bir yerin kazı mıydı? Kazı da soğuğumuzun soğuğundan şimdi. Bu kıyı sağım tükenliğine şu var yok. Ne yaptık doğru? Bu da hatlı kodlarımızda bilen bizimle. Kuşunu kukken, iler uzak bütünde kodlarımız yok mu? Evet öyle. Рахат инде авылда тыныч, Козондагы шикелли гүрлөө жок, машиналар тызды-бызды жүгүрмөйлөр, шулай жүрөсүң рахатланып тынычтыкта. Мына бакчада бигерээк рахат инде айрыкча мына бу кура желеклер ушундай матур болуп туралар, ем-жешил болуп өсүп отуралар. Биздин инде алма агачлар көп, кортайып битсе да инде яртысы эзмес болсо да алмалар була. Айрыкча мына шушы Золотой Китайка деп айтабыз инде биз аңа. Шушы темли алма агачка карагыз эле сиз, оппак болгон чечеклери галемет. Матурлык. Ничек кенә тыныч булса да, барыбер кайтырга вакыт җитә. Шәһәргә кайтырга, җыенырга, эшкә дигәндәй.
Менә шулай кайтканда шайтырып, шатланып кайтасың да, китәргә дә кирәк була. Минем ничектер яуларым бик тиз үтеп китә, дуслар. Сезнең ничектер белмим. Сезнең дә шулаймы? Бик тиз үтә, сизми дә калам мин ял көннәремне. Менә шуның белән шул. Минем яллар турында әз генә шундый обзор булды сезгә. Рәхмәт. Минем белән калыгыз. Алга таба да аралашып, шулай иттереп обзорлар ясап торырбыз, Аллаһ теләсә.